Нурания Хабировнабыз бүгін көндә бик тә мактауларга лайыклы шәхесебез ханымыбыз. Безнең бүген шушында сөйләнәчәк сүзебез шушы китаплар, әдәбият һәм аны үзебезнең сезнең белән берлектә укытучылар, китапханәчеләр, аны яратучылар, аны шәхесенә, гомумән иҗатына битараф булмаганнар белән берлектә аның язмаларын халыкка таныту безнең максатыбыз шул. Шумырып алган шикелле, теге шумырып аласың бит сусаган вакытта, аласың да эчәсең. Шуның кебек, кара әле теге вакыйга булган, бу вакыйга булган. Ул да минем өчен бик зур, ул 6 ел зур тормыш не булган икән, мәктәбе булган икән. Мин хәзер әйтә алам инде, авылларны бик яхшы беләм мин дип. Бигрәк тә 90нчы елдан башлап шундый шурлар бит инде алар безнең 90нчы еллар бик авыр заман. Менә бүгенге көндә хәтле татар авылын бик яхшы беләм дип саныйм инде үземне. Һәм шушы белгәнемне кайчакта менә Резидә мине ханымны әйтмешли, укыйсың да бер әйбер, шушы кадәр күчтәге әйбер язып була микәнни? Бу куркыныч бит. Укучыга барып җитсә бу фикер, бу куркыныч бит дигән әйбер туып куя. Менә язасың икән авыл турында. Ул фикерең синең дөрес булырга тиеш. Укучыга дөрес булып барып ирешергә тиеш дип. Шушы нарсы турында, нарсуар, нарсы җире, шанлы изгеләр иле, икенчесе 100 ел элек басылган китаплар. Балалар ташыдылар миңа гомер буе шушы 34-35 ел уку дәверендә минем бик күп җыелды ул. Шушы яктагы авыл тарихлары, риваятлар, мәзәкләр, бәйтләр, менә мин бәйтләр китабы чыгару турында хыялларым. Бер елмы, 2 елга якынмы эшләп, менә шушы нарсы турында шушы китапны чыгардым инде. Мәсәлән, соңга таба уже сөйләшәбез. Тизрәк җибәр инде дип теге басмага уже анда кагаз кыйбатланадыр име, нәрсәләрдә кыйбатланадыр име. Шуна мин авыл буйлап йөреп нитәм. Кайбер әйберләрне кешеләрдән тыңлыйсың да, кайтып җылы-җылы язганнарымны хәтерлим әле мин. Бала чактан белгән инде мин әти-әниләребез кабынып яшәгән аларга ирле хатынлар булдылар, врачлар. Гаилә булды инде алар, гаилә булып эшләгән участок шифаханәсе дип әйтәбез бит инде хәзер. Участок больницасында эшләгән кешеләр. Кара әле мин булар турында яза алам бит дип, мин алар турында шушы йөрәкнең дутлы дигән әсәр яздым. Һәм бу әсәрем менә беренче тагы икенче тәргиш булды инде. Ул бит уңышка китергән әйбер сине һаманда нитеп тора инде, җилкендереп тора. Һәм анда инде шалтыраттылар миңа Камил Кәримов булып чыкты инде ул. Менә ди шул әсәрегез ди, менә шулай без аны бик уңай бәялибез. Айда минем беләм, что это тере легенда. Сез бит ахырын тере легенда дип бетергәнегез менә. Инде китапның эченә кереп яңадан укый башлаганнан соң бик кыска китап әлбәттә, әмма дә ләкин иштәлеге белән ул бай.